Язның bir көне ел туйдыра дип юкка гына әйтмиләр. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре әлеге әйтемне истә тотып, һәр көнне тырыш хезмәтләрен куялар. Бу көннәрдә аграрийлар терлек азыгын әзерләү буенча техникалар һәм тагылма кораллар әзерләү белән дә мәшгуль. Бүгенге көндә район буенча 2000 нан артык сом сыер, 5000 нан артык мөгезле эре терлек исәпләнә. Димәк, терлек азыгы да мулдан кирәк. Безнең инде район буенча барлыгы 1500 гектар кукуруз чәчелде. Алдагы елларда чәчелгән 3600 гектарда күп еллык үлән мәйданы бар. 1000 гектарга якын инде бер еллык үлән чәчелде. Техникага килгәндә инде бөтен техника да әзер. Бу көндә инде күбесе чәчү белән мәшгуль. Шулай да инде азык әзерләүгә техниканы әзерлиләр. Фермер хуҗалыкларында да безнең инде район буенча 3000 тонна печән планы куелган, 30 000 тонна сенаж и 34 000 тонна силос салу бурычы куелган. Терлекләрнең иң күбе Август Муслим агрофирмасында исәпләнә. Агрофирмада җитәрлек күләмдә терлек азык әзерләү өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Барлык терлек азык әзерләү техникасы инде бүгеннән үк әзерлек сызыгына куелган. На сегодняшний день заканчиваем посевную, посев, и уже идет подготовка к кормозаготовительной работе. На кормозаготовку выйдет у нас 2 кормоуборочных комбайна «Ягуары», 2 валкообразователя, 2 косилки дисковые, это бабочка, как называемые, и на перевозку, наверное, 7-8 единиц техники минимум ставить будем. Сыйфатлы һәм токлыклы терлек азыгы мул сөткә нигез булып тора. Әлеге җаваплы компаниядә дә аграрийларыбыз сынатмас. Җитәрлек күләмдә һәм сыйфатлы терлек азыгы әзерләнер дигән шанышта калабыз. Фәридә Гаентдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.